Һәммәгезгә дә хәерле көннәр теләп, тапшыруның алдагы котлау сәламен Татарстан Республикасы Түбән Кама шәһәренә һәм Ульяновск шәһәренә очрабыз. Бүген үзенең матур туган көнен гүзәл кыз Зыйддинова Альбина Багадыровна каршылый. Ә инде Абайдуллина Гөлшат Рамилевна шулай ук бу көннәр үзенең туган көнен билгеләп үткән. Ике сөекле сеңелләрен Иске Кулатка бистәсеннән Ардислановлар гаиләсе, апалары Мәвлегөл Хусаиновна, абылары Ринат Яхьевич, абылары Илдар һәм Илдус гаиләләре белән котлыйлар. Минем ике улым булганга, гомере буе кызлар турында хыялланып яшәдем. Бер туган апа-энемнең кызлары миңа үз балаларым булдылар. Альбиночкам үземдә 4 ел яшәп укыды. Гөлшатым да гел кунакка килеп китеп йөрде. Алар икесе дә бик тәртипле, бик акыллы кызлар. Гөлшатның бүгенге көндә инде үз гаиләсе бар. Ул медицина училищесын тәмамлап, Ульянда шәфкать туташы булып хезмәт итә. Якыннардан да якын булган сеңелләребез. Без сезне матур туган көннәрегез белән котлыйбыз. Сезгә бу олы тормышта югалып калмыйча, авырлыкларга бирешмичә яшәргә язсын. Янәшәгездә гел ышанычлы кешеләрегез булсын. Белегез, сезне каршыларга без һәр чак бик шат. Килегез кунакка, ишекләребез сезгә гел ачык. Гомерегез бәхетле, бәхетегез гомерле булсын, кызларым. Сөеп һәм гомере буе гел сөелеп яшәгез. Иң кадерле сеңелләрем каршылый туган көнен. Шуңадыр җиһан елмая, дөнья шатлана бүген. Бәйрәмнәрдә онытмыйлар алар мине котларга. Язмасын сезгә балалар начарлыклар уйларга. Икегез дә бик сөйкемле, йөзегез кояш төсле. Сынмагыз авыр чакларда, булыгыз һәр чак көчле. Кулаткага кунакка да кайтырга онытмагыз. Улыгайып, дөнья куып, яшәргә ашыкмагыз. Сез әле бигрәк тә яшьләр, ләззәт татып яшәгез. Гүзәл чәчкәләр сыман яшеннәрдә яшнәгез. Котлы булсын, матур булсын кызлар туган көнегез. Сез безгә бигрәк кадерле, гомер буе белегез. Кадерле Гөлшат һәм Альбина, апагыз Мәвлегөл гаиләсе белән Кулаткадан сезгә кайнар музыкаль бүләк тә җибәрә. Кабул итеп алыгыз, туган көннәрегез котлы булсын. Yıllarının adında, yat yollar şatında, min yalnız yuksınam nişlerge. Etkeyim bayıgıp, enkeyim yaş koyup, kireler yışkına düşlerge. Etkeyim bayıgıp, enkeyim yaş koyup, kireler yışkına düşlerge. Яшьлеккә кайтырга юл бармы? Яксак та утучак, кайтмыйдыр балачак. Яшьлеккә кайтырга юл бармы? Etkeyim bayıgıp, enkeyim yaş koyup, kireler yuvatıp düşlerge.